Добрый день, друзья. Очень активным получился мой пост, как оказалось, о том, где я рассказал вам о ситуации с Ринатом Абурахматуллиным. Очень много газет, пабликов разместили к себе эту информацию. Много было сообщений от вас, я все прочитал. Кто-то поддерживает Рината Рахматуллина, кто-то пишет мне комментарии с поддержкой. Разного рода вопросов достаточное количество. Пишут, кому же верить, ведь каждый говорит по-своему, у обоих разные версии. Также я узнал, оказывается, некоторых интересует, умею ли я говорить на татарском языке. Мол, сам поет на татарском, а говорит на русском, как так? Шуңа күрә, хәерле көннәр, хөрмәтле инста дусларым. Әйткәнемчә, Ринат Абурахматуллин газетта биргән интервьюсында Марат Яруллинның зур сәхнәгә юлы ачылды. Гел мин язганча гына мине җырны башкаргач кына дигән иде. Ә инде хәзергә Ринат абый шул көннәрдә интернет челтәрләренә салган видео тасмасында бөтенләй мине сәхнәгә ул чыгаручы булган икән дип сөйли. Ул әйтмешли, Мәскәүнең концерт оештыручылары сорау буенча бер кемгә дә ишетелмәгән, кемдә белмәгән яшь җырчыларга үз җырын җырларга рөхсәт итеп, үзенең концерт программасына кертеп, мине кулымнан тотып, сәхнәгә чыгарып, космос залына булган бүтән тамашачыга күрсәттем дигән була. Мин бу сүзләрне шаккатып тыңладым, дуслар. Шул ук концерт оештыручылар, Мәскәүдә алар берәү генә, Заманча компаниясе, минем сольный концертымны оештырганнар иде инде моңа кадәр 2017 елда 700 урынлык залны тутырып, үз җырларымны, үз хитларымны тамашачыма җырлап, Мәскәүдә концертымны үткәргән идем бит инде мин. Моннан соң, ни әйтим, ничек мин бер кемгә дә таныш булмаган буламдыр инде. Ринат абый интернет челтәре аша мине сәхнәгә чыгардым. Минем җырны җырлап кына, кеше аны таный башлады дип сөйләп, үзен яшь артистларны сәхнәгә чыгаручы булып, күрсәтергә тырышып, үз-үзенә пиар ясап ятты микән соң ул? Бәлки тагы бүтән Марат та бардыр, бәлки ул башка Маратка да саткандыр безнең җырыбызны, һәм оныткандыр инде ул хәлләрне. Ул да шәп иттереп җырлап йөридер, чакыр гына мине диеп. Бүтәнләй бит бүтән кеше турында сөйли ул Ринат абый. Миңа туры килгән бер сүзе дә юк анда, дуслар. Шуңа күрә миндә шундый фикерләр туа. Мәскәүдә узган концертында да бит Ринат абый 2016 елның декабрендә үтте дип сөйли. Ә концерт 2018 елның 2 мартында үтте. Менә шунда афишаны мин сезгә куярмын, карарсыз, дуслар. Шуннан чыгып нәтиҗә ясагыз инде. Кемгә ышанырга, ә кемгә ышанмаска. Барыгызга да иң яхшы теләкләр теләп калам, дуслар. Сау-сәламәт булыйк, үзебезне саклыйк. Мин сезне яратам.